الحمد لله أعظم للمتقين عاملين أجورهم وشرح بالهدى والخيرات صدورهم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وفق عباده للطاعات وأعان وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله خير من علم أحكام الدين وأبان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل الهدى والإيمان وعلى التابعين لهم بإيمان وإحسان ما تعاقب الزمان وسلم تسليما مزيدا Барча әләмне, барча әләмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләп торучы, ике дөньяның да хуҗасы булган Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә һәрбер мактау, олуглауларыбыз булса иде. Бу дөнья йортына рәхмәт булып җибәрелгән пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салават-сәламнәребез ирешсә иде. Аның юлыннан ияреп, соңгы көннәренә хәтле ислам дине белән яшәп үткән сәхабәләренә, табигыйннәренә һәм барча мөселманнарга һәрбер изге догаларыбыз булса иде. Ата-анадан кала безгә иң якын кешеләр, туганнарыбыз. Коръәни Кәримгә күз салсак, андагы күпсанлы аятьләр Ислам динендә туганлык мөнәсәбәтләрнең иң югары урында булуына басым ясый. Кешеләрне туганлык җепләрен тиешенчә сакларга өнди һәм туганлык хокукларын бозудан кисәтә. Раббыбыз Аллаһ Субхана Тәгалә Ниса сүрәсендә болай дип әйтә: Ваттакуллаһа аллази тәсаалуна бихи вәл архам, инналлаһа кана алейкум ракыйба. Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз. Сез бит бер-берегездән аның исеме белән сорыйсыз, ди, һәм туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз, ди Аллаһ Тәгалә. Икенче аятьтә Аллаһ Тәгалә болай дип әйтә: Әгәр сез иманнан кире кайтсагыз, җирдә бозыклык таратырсыз һәм туганлык җепләрен ди өзерсез. Болар ди, менә шушы эшне эшләүче кешеләр ди, Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылган кешеләр ди. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны саңгырау итте һәм күзләрен сукырайтты. Туганнарыгыз белән дус-тату яшәү, аларның хәлләрен белеп тору, аларга кунакка йөрү, көчебездән килгәнчә аларга ярдәм итү, бу барысы да мөселман кешенең бурычы булып тора. Туганнар белән дус яшәү җәннәткә керүгә бер сәбәп булып тора. Һәм моңа дәлил китереп була, Әбу Әйюб әл-Ансари исемле сәхабә риваять итә, Пәйгамбәр галәйһиссәлам янына бер кеше килә дә һәм әйтә, Я Расулуллаһ, Җәннәткә кертүче эш турында, гамәл турында миңа хәбәр бир, ди. Нинди эшне эшләп, ди, мин җәннәткә керә алам, ди. Һәм Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыласың һәм аңа бер нәрсәне дә һәм беркемне дә, ди, тиңдәш китермисең. Намазыңны укыйсың, ди, зәкятне түлисең һәм, ди, туганлык җепләрен өзмисең, ягъни, киресенчә, аларны ныгытасың, ди. Менә шушы эшләрне эшләсәң, ди, син җәннәткә керәчәксең, дип, Пәйгамбәр галәйһиссәлам аңа җавап кайтара. Туганнар белән дус-тату яшәүнең бу дөньябыз өчен дә бик күп файдалары бар. Әйтик, ризыгыбызның мул булуы һәм гомеребезнең озын, бәрәкәтле, хәерле булуы да туганнар белән аралашып яшәвебез, яшәвебез сәбәпле икән. Бу сүзләргә дәлил китереп була, Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең түбәндәге хәдисен, Пәйгамбәр галәйһиссәлам әйтте, Ризыгы киң, гомере озын булуын теләгән кеше туганнары белән араны өзмәсен, ди. Әлеге хәдис Имам Бухарида риваять ителә. Барыбызның да байлыкта яшәп, озын гомер кичерәсе килә. Ә менә шуның бер сәбәбе, туганнар. Ә алар белән дошманлашып, аралашмыйча, йөрешмичә яшәсәк, тормышыбызда нинди бәрәкәт булсын? Шулай итеп, туганлык җепләрен ныгыту, җәннәтле булу өчен бер сәбәп. Бу дөнья йөзендә бәхетле тормыш итү өчен дә туганнар белән дус-тату яшәү тиешле, зарури булып тора. Бер яктан туганлык хакын үтәү изге гамәл икән, икенче яктан аны кайгыртмау, зур гөнаһларның бересе. Туганнары белән аралашырга теләмәгән кеше хакында берничә хәдистә тукталып китик. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Җәннәткә туганлык җепләрен өзүче кермәс, ди. Икенче бер хәдистә Расулулла алейһиссәлам әйтте, Өч кеше җәннәткә кермәячәк, ди. Хәмергә салышкан, туганлык җепләрен өзгән һәм сихерчегә ышанган кешеләр, ди. Шулай ук тагын бер хәдистә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм болай дип әйтә, Адәм баласының эшләре һәр атна кич, җомга алдындагы кич көнне Аллаһыга күрсәтелә. Туганлык җепләрен өзгән кешенең гамәлләре ди кабул булмый. Еш кына кешеләр шундый сорау бирә, менә мин ди туганнар белән алар белән яхшы торырга тырышам, аларга изгелек кылырга тырышам. Ләкин алар миңа карата ди мине дус итеп күрмиләр. Шушы туганлык җепләрен өзәләр ди, минем белән сөйләшмиләр, яисә миннән ераграк булырга тырышалар һәм кайберәүләр киресенчә миңа ди начарлык эшлиләр. Һәм сорау бирәләр, мин дә аларга карата шундый мөнәсәбәттә булырга тиешмен дип. Аларга да шулай начарлык кылып, алар белән сөйләшмичә йөрергә тиешмен дип сорау бирәләр. Яки киресенчә, аларның шундый эшләренә карамастан, алар белән яхшы мөнәсәбәттә булырга тиешмен дип сорау бирәләр. Һәм моңа җавап китереп була Пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисе. Абдулла ибн Амрдан риваять ителә, Расулулла алейһи вә сәлләм туган җепләрен саклаучы, ныгытучы турында хәбәр биргәндә шулай дип әйтте, Туганлык мөнәсәбәтләрен кадерләп саклаучы түгел, ә үзенә карата туганлык мөнәсәбәтләрен өзгән туганнары белән һаман да туганнарча яшәргә омтылучы кеше хакыйкый туганлык җепләрен саклаучы була, ди. Ягъни киресенчә, мөселман кешесе Ничек кенә туганнары аңа карата нинди генә мөнәсәбәттә булмасын, ул аларга карата яхшылык белән җавап кайтарырга тиеш. Һәм инде ничек итеп туганлык җепләрен саклауга килгәндә, туганнар белән дус-тату яшәү, аларның хәлләрен белешеп тору, аларны кайгырту, кунакка чакыру, аларга хәерлекне теләү, алар өчен дога кылу, аларны дингә чакыру, Һәм көчебездән килгәнчә аларга ярдәм кулын сузу. Инде кайбер халыкта, хәтта безнең халкыбызда күренә, әгәр дә туганың яхшы машина алса, яхшы фатир алса, яхшы йорт төзесә, инде башка туганнары моңа ничектер карыйлар хәсетлек белән. Ә бит, әлбәттә, мосылман кешесе моннан ерак булырга тиеш. Әгәр инде туганың яхшылыкка, дәрәҗәгә килеп ирешкән икән, аның өчен дога сора, Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт сора. Һәм инде Салман, Сәлман Миамирдан риваять ителә, Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтте, Мескен кешегә ди садака бирү ди, ул ди садака әҗер савабы булыр ди. Ләкин әгәр ди туганыңа бирсәң ди, ул вакытта сиңа ди ике әҗер булачак ди. Беренчесе шушы садака биргән өчен, икенчесе шушы туганлык җепләрен ныгыткан өчен ди әҗер савап булыр ди. Безнең әби-бабаларыбыз, әти-әниләребез кебек туганлык җепләрен саклаучылар, ни кызганыч, хәзерге вакытта бик сирәк. Бер-берсеннән ерагаеп, туганлык хисләрен онытып, беркем белән беркем белән аралашмыйча яшәүчеләр артканнан-арта бара. Бу безнең динебезгә һич тә хас булмаган күренеш. Туганнар арасындагы мондый таркаулыкның нинди зур гөнаһ икәнен аңлап, иманга килеп, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәсәк, шул вакытта бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешербез. Һәм инде азакта Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен теләсе килә, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсендә әйтә, Вәгъбудуллаһа вә лә түшрику бихи шәйән вә билвалидәйни ихсанән вә бизил курба вә бизил курба вәл ятама вәл җари зил курба вәл җарил җунуби вәс сахиби бил җәнб вә бнис сәбили вә ма мәләкәт әйманукум инналлаһа лә юхиббу мән кана мухталән фәхура. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһның үзенә генә гыйбадәт кылыгыз, Аңа һичкемне, һичнәрсәне тиңдәш кылмагыз. Аннары ата-анага изгелек итегез һәм якын туганнарыгызга, ятимнәргә, мескеннәргә, туган булган күршеләргә һәм туган булмаган күршеләргә дә изгелек кылыгыз, дип Аллаһ Тәгалә безне шундый аять белән хәерлеккә өнди. Вәкулу каули һаза вә астагфируллаһа ли вә ләкум вә лисаири җәмәгатил мөслимин иннәһу һуәл гафурур рахим, Сәми'уд дуа.